5 июнь көне кояш бер талай күтәрелеп, йылы нурлары менән ерде йылыта башлауга, Морак авылы янындагы Һабантуй яланына төркем булып халык агылды. Бында зур мәртәбәле сара узды. Районыбызның гына түгел, күрше Көйөргәзе, Мәләвез, Иен-Сура, Гилайыр, Бөрьән райондарынан килүсе дини кардәшләребез ислам диненең кабул ителүенә 1100 ел тулу айканлы йыйын узгарды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ас-салату вас-саламу аля Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Бұл йыйылыш беренчедән мусулмандар йыйылышып, мына Һабантуй һымак осрашып тору, ул бик кәрәкле сара. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, гомумән бер-берегезнең хәлләрен белешеп торыгыз, барып бер-берегезнең мына шәхсән инде мына дусыбызның, элекке танышыбызның кайдадыр бергә укыганмы, кайдалар касандыр бергә эшләп киткәнме, шуларның барып хәлләрен белешеп торыгыз дип Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтә. Бында инде без шул гамәлде хәл белешү 6 район, яны зуррак масштаб менән үткәрергә булдык. Шулай итеп, бер үзебезнең танышуыбызны тагыла ныгытабыз, үлфәт мөхәббәтебезне арттырабыз. Һәм Пәйгамбәр шулай Пәйгамбәр алейһиссәлам хадистә әйтә, мөмин мусулман кеше шундай хәерле кем кешеләр менән аралашып һәм башкаларның ызаһына, хадистә шулай килә инде, кешеләрнең ызаһына ла сабыр иткән шул кеше хәерле ди. Тагыла сараның сәбәбе менә Ибн Фадлан дигән Ирактан мусулман халифанан бу якка путешественник сәяхәтче килгән һәм дин менән кайда безнең халык башкортлар арасында каядыр мәсетләрдә уже булуын күргән, кайдалар әле дин инеп бетмәгән, оларды дин менән таныштырырга тырышкан. Менә шул Ибн Фадландың килүен дә менә ислам дине менән танышуы һәм таныштыруын да шул сараны ла без бүген монда билдәләп китәбез. Бундай сара, әлхәмдүлилләһ, мондай 6 район менән беренчегә үткәрелә. Ошо зур сара һәм безнең диния назараты пленумдар үткәреп тора, әмма ләкин ул пленумдарда бөтен имамдар катнашмай. Хатта съездлар үткәреп торган хәлдә лә ул бөтен имамдар, бөтен республика йыелып, ул физически мөмкинчелек юк. Бында инде менә без 6 райондан бөтен имамдар килде, онан тыш мәсеткә йөргән һәм дә шулай ук дин менән танышырга теләгән кешеләр килделәр. Иншалла шуның өчен бұл сарабыз фәһемле, файдалы булыр, бәрәкәтле булыр. Иншалла арабызда дуслык арттырыр, иншалла. Һәм хәерле, мәнфәгатьле сара булһын дип өмет итәм. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ошо мәҗлестең төп мәгънәһе, әһәмияте ул безнең милләттәшләрне, кардәшләребезне ислам динен белән әдрәк кенә таныштырырга инде. Чөнки һәр башкорт, һәр татар кеше әйтә, мин мусульман дип. Но алардан, әмма алардан сораһаң, ислам дине нәмәкәй ул, күбеһе ябып кайтара алмай. Шул буенча ошо безнең мәҗлесебез әдрәк кенә халыкты ислам динен белән, исламның тарихы белән әдрәк кенә таныштырып, исламның канунларын аңлатып инде үтәргә кирәк инде. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Сара азан әйтүдән башланып китте. Артабан мусулман кардәшләребез бергә йыелып, вәгазьләр, лекциялар тыңланы. Шуныһы куанычлы, бында һәр кем күңелгә ятышлы шөгыль тапты. Ир егеттәр уктан ату буенча мастер-класста катнашты.
Катын-кызлар яулык бәйләү, түшелдерек эшләү, балат һугу серләренә төшенде. Балалар иһә Коръән уку буенча оештырылган конкурста катнашты. Альхамдулиллахи раббил галамин, ар-рахманир рахим, малики яумиддин, ияка нахбуду, ияка настагин. Иш-сиратал мустaqim, сиратал аллазина ан'амта алейхим, гайрул магдуби валад-доллин. Мәҗлесегез бик күңел, дуаларыгыз кабул булһын, әрвахтарыгыз шат булһын, бездән фатиха шул һезгә. Бынан тыш, яшелә, картыла мөнәҗәттәр әйтеп, үз осталыгын күрһәтте. Балалар рәхәтләнеп күңел асты. Батутта һикерде, каруселдә әйләнде. Шулай ук теләге булгандар көн күреш әйберләрен, тәм-том, кием-халым, китаптар һатып ала алды. Укыту менән уже 3-4 ел шөгыльләнәм, именно исторический, киемдәге сыгып. Бәләкәй сактан спорт буенча шул йөргән тоже укыту менән. Һәргә охшаймы? Охшай, әлбәттә, бу безнең тарих инде. Шул укыту һәрбер егеткә, пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, это как сунна считается. Егетләргә әйтәм, куркырга кирәкмәй, алыгы төшәгет. Зур йыендар күп йыйган, курайсылар, көрәшселәр, сәсәндәр бәйге корган. Бүген бездә зур тантана, күңелдәр нурга тула. Ислам кабул итүгә 1100 ел тула. Бында инде иң зур максатыбыз Аллаһтың ризалыгына ирешү өчен килдек. Мөнәҗәттәр һәм дини шигырьләр әзерләнек. Әлбәттә, бөтә тулкынланабыз, куанабыз, шул тиклем күп райондар, ихлас итеп килгәндәр, тирмәләр, яйдың матур көне бит инде, Аллаһка шөкер, яңгырдар явып тора һәм бөтә максатыбыз ошо яклы дөньяда яшәгәндә Аллаһ кушканды үтәп, тыйгандан тыйылып, яшьтәргә дини гыйлем бирү. Улыларга бөтә Аллаһ Тәгалә яраткан кулдарды дөрес юлга батыру. Мөнәҗәттәрдә әйтү ул үлемне искә төшерү, яшәү хакында уйлау һәм дә тәрбия. Ул тәрбиянең тәрбияһе. Бына без балаларны алып килдек, өләшәйн васыяттары һәм дә куанабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям турында мөнәҗәттәр әйтәбез. Без гыйлемебезне мөнәҗәттәр аша тәрәнәйтәбез һәм югары әхлакка ия булырга тырышабыз. Бер-береһе менән осрашып, танышып, фикер алышып, киләсәккә якты максаттар куеп таралышты дини кардәшләребез. Бер күрешү, үзе бер гомер дип атай-улатайдар бушка әйтмәгән шул. Бүгенге шундый зур мәртәбәле байрамга, мусулман һабан туен ошо үткәргәндәренә якташларымдан куанып бетә алмаям. Бу эш бик зур. Уны үткәргән кешеләр беләләр. Зур көч-куәт кирәк, әзерләнү кирәк. Һәрберен тәртипкә китерергә кирәк. Шундый күгәрсендең менә дини агзалары, мәсҗидтең агзалары барыһы ошо эшкә күп көчләрен алып, шундый бәйрәм үткәргәндәренә куанып бетә алмаям. Аларга уңыштар теләйм, гаиләләрендә бәхет, тауфик теләйм. Һәм дә ошо күгәрсен ерләрендә сәскән уңыштар барыһы шытып сыгып көзгән бик зур матур уңыш бирһендәр.